dostlar. Нәрсе ул глэмпинг? Бүгенге көндә әлеге сүз модага кирип бара. Күптән түгел президент Яшьүзән районында шул бер глэмпингта булып кайтты. Шушы сорауга җавап бирү өчен без Яшьүзән районы Олы Күлбаш авылына килдек. Менә Илнар. Алар инде ничә ел сез? Күпме вакыт? Без августтан эшли башладык инде. Менә ярты елдан артык глэмпинг белән шөгыльләнәләр. Без инде аннан хәзер белешәчәкбез. Нәрсә ул, ни өчен кирәк ул һәм ни өчен аның белән кешеләр шул хәтта кызыксына. Хәерле көн дуслар, минем исемем Илнар Хәмидуллин. Без Яшьүзән районының Олы Күлбаш авылы янында урман кем глэмпингында. Менә безнең монда 3 почмак формасындагы 5 үй. Без аны хәзер кыш көне 2 айда төзедек. Менә хәзер эшли башлады бу. Бу 2 атна булды булар эшләүнәме? Әйе. Тегеләр инде менә уның икенче ягында булар җәйгеләр инде. Әйе, анда җәйге палаткалар. Менә монсы Илнар шуты өйгә дә ашамаган. Бу нәрсә бу? Бу безнең пати тент дип атала. Пати инглиз сүзеннән теге мероприятиялар үткәрер өчен инде бәйрәмнәр. Монда безнең җәй көне ресепшн, кухня, 2 туалет бар һәм өстәлләр. Безнең монда матур иттереп, тегендә күлгә карап, кешеләр ашап, чәй эчеп, кофе эчеп утыралар инде, шундый җир. Менә имесине айса гади тел белән әйтәләр, нәрсә ул глэмпинг? Глэмпинг? Менә без кемпингны беләбез, әмма нәрсә ул глэмпинг? Палатканы аласың да утырасың әмма теге табигатьтә яшел чәйләм өстендә. Нәрсә ул глэмпинг? Глэмпинг шундый ук палатка, әмма ләкин сиңа бер нәрсә алырга кирәкми. Син киләсең, палатка бар, душы, туалеты бар. Bütün кухнясы бар, bütün тәлинкәләре, кастрюльләре, bütün нәрсәсе бар. Бер нәрсә алырга кирәкми. Үзенең ашамлык бер пакет кыстырасың да бүтән әйберен без тәкъдим итәбез. Бу теге булай инде, VIP палатка булай инде. Әйе, VIP палатка, дөрес. Илнар бу шул ел буена эшли торган өйләрнең берсе индеме? Әйе, әйдә, эшенә кирип карыйбыз. Нәрсәләр бар микән аның эчендә? Менә монда утыннар төзелеп тора, мотор иттереп, монда фотога төшергә була. Аха. Рәхим итегез. Монда башын теге үй шикелле инде. Өйгә кергәч монда кухня безнең, плита, чайник, заварочный, монда бәләкәй холодильник бар. Монда төрле кашыклар, вилкалар, тоз, борыч, бүтән нәрсә бар. Башын кухня шикелле инде. Монда шам кухня 4 кешегә ясалган. Монда килгән кешеләр үзләре чәй кайнатып, ашап пешергән. Әйе, продукт алып киләләр дә инде, һәм шуның белән ялталар инде күңел иттереп. Монда өстәлләр, монда мише. Монда инде вид. Монда инде шашлык пешергә булдыралар инде. Шамда бар. Әйе, һәрбер террасада спа ясалган. Анда сибирский ванный чан или фурака. Аның ни бар? Нечкәлеге, нәрсәсе белән әйбәт ул. Син мунча шикелле саф һавада утырасың, әйеме? Башың теге пешми, тән мунчадагы шикелле тирләп, шундый инде. Анда ещё пихтовый себерке салсам, эфирный майлар чыга, ул тоже теге бик файдалы. Бу тәнгә файдалы инде. Әйе. Мондай әйберләр. Буны матур җирдән ашкан бу. Бу урман эше инде. Әйе. Бу ел буена эшли инде бу өйләрме? Бу өйләр ел буе эшләячәк инде. Бу афрейм, 6га 6 размер, терраса 3 метрлы. Менә урамда гриль бар, урындыклар. Карагасында шундый шам. Илнар сөйләгән. Ана ул җанып яндырдылар аны. Узакламый монда киләчәкләр кунаклар. Һәм инде өйне әзерләп куйдылар. Монда утырасың, монда инде шашлык пешерәсең. Купаты,
кішкене нешек. Қарасамларындай үстел. Бұл шын ағашмысың? Бұл карагач, Кавказдан келген слаб карагача деп аталады. Бүтін тишіклерін смала білен заливайттылар. Бізге заказ еттік, не саттық. Бұл шындай ағаш енді, натуральный ағаш. Мұнда виниловый проигрыватель да бар. Енді музыка тыңлап алабыз қазір. Татар мұңлары да бар. О, қараңыз, татар мұңлары. Қалжып жіберірбіз. Бұл мишне бұл кішілер, келген кішілер өздері жоға ма? Біздің әр бір үйде мұндай миш, печ камин деп аталы. Мұнда екі функция. Біріншіден жылытайын да бүтін үйіне, екіншіден мұнда шарға пішіріп болады. Бұтығы ауылда элекеге болайды, шының шекілі. Қозан шекілі. Қозан шекілі. Мұнда кофе пішіріп болады, или табада бір әмесе қыздырып болады. Мұндай мишлер қойдық біз. Мұнда келген кішілер шой үйде мүсің? Кофелар нетелер ме? Қыздыралар ма? Біздің әр бір үйде кофеварка бар, дейзерді. Ина жетесіңе мініп кетті, анда екінші тарда бар мұны? Мұнда мініп екі кіші қояла. Басқыш мұнда мінә біз. Қара мұнда шондай қойтырған бұрын. Бұл тігі... USB розеткалар да жасады. Кішілерге гаджетларын заряжайтерген. Қазір бүттін гаджетлар заманы. Андан башқа болмай. Мұнда ең моторы ұйқыдан тұрғаш урманны қарайсың. Міне қара мұнда нендей картинка. Бұл нендер отыраулар бар шекілі тігі Балида. Только яшілік орна пока қыш, қор. Илдар мұна сіз бұны глэмпинг бітті қазір сондай тігі модыға кірі бары. Модный сөз әйме. Көптен түгі президентта бұл кетті әйме біздің яшілзар райында глэмпингтан. Бұл нәрсені келіп шықты, не үшін сұғымлар шұғыларыңға болдығысыз, қам нәрсесі аның яңғалық, не үшін модный ол? Баштанып башлы енді алайса, 2 ел әлік Татарстанда форум болған, молодежный туристический форум. Шында Кира Жанна, президент ассоциации глэмпинг, сөйлеп отырайды. Вот палаткалар глэмпинг жайға. Вот шондай 300 мың тұрады ебінде, арендасы 3 мыңнан 15 мыңға қатылы. Мен өп отырам, мен деп палатка 300 мыңға, ол вақытта шуай деп еттік та енді. Бұйылны саяхат етерге иллер ябылды, кішерге барыға орын жоқ. Хам бұл жеріні сатып алғаш, шул форумдағы кері іске түшті дәген, біз шуны мұнда бұл жерді ясарға болдық енді. Сіз бұл жеріні башта сатып алдығыз башқа ебіресін, ема? Бұл ферманы сатып алдық, бұл жерін сатып алдық ферма үшін, ол қая түзілі. Балық фермасы? Балық фермасы енді, шул соңын өстірге. Қазір бет экотуризм, агротуризм. Аларыны олға алып бар үшін, шындай палаткалар түзіп қойдық 9-ны жай күні мұнша. Хам бүтін кіші отыратырған енді ресепшн, общий зон, пати тент, шулар түзідік. Аннары қыш күні біз сезонны яптық та енді күз күні салқын айтқаш. Кішілер қауын яза шалтырата қоя келерге. Мен айтамында палатка салқын шулай ойлағаш, қар шушынды етесіздеген. Сіз қышқа ел бойына шейтірған түзірге? Ел бойына түзірге болдық. Кіші бар бұл сұрай? Кіші де сұрай біріншіден, екіншіден расходлар бар, электричество, охрана, инстаграм алып барушы бар. Бүтін кішілер, оларға ақша төлерек керек. Жай күн ішлеген ақша бүтінісі кете бітті де, шоңа көре қышқаларға яғынан ішерге болдық. Сіздің бұл қазір уақытта бұл түзіліп еткен менде? Ейсі тағын бір... Бұл біз қазір реализовали әйтегенде екінші этап. Бірінші этап еді палаткалар, бұл екінші этап болды. Бұл біздің әлі тағын бек көп пландар. Көп мұн ақша көптігіз мұна бұл проектқа?
Ну, бик көп булды енді, 5 миллион участок, жайгы палаткалар, хәзер тагын 10 буйлар, фермага 10 тоже 35 килеп чыкты. Әле ферма төзелеп бетмәгән, әле безнең монда бөтен әйберләр ясалып бетмәгән. Планда әле кинотеатр ясарга. Аннары йога өчен теге площадка ясарга, аннары библиотека буланда, аннары була тегендей балалар өчен палатка, менә фигвам шикелле бар, ята хәзер спортта. Аны төзибез. Хәзер кар беткәч монда юллар ясыйбыз, теге лампалар төзәбез. Ну, мотор иттереп бөтен территорияны әле тәртипкә китерәбез. Кинотеатрлар югалып кашын бу, димәк бу сәламәтлекне кайгырта торган кешеләр өчен дә әйбәт бу инде, теге табигатьтә ял итә, теге хаф-сафа белән сулай йога белән шөгыльләнә. Сездә монда шаңгы белән буламы соң? Була, без сатып алдык ватрушкалар, лизанкалар, монда таудан шуырга була, шаңгыда килергә була. Безнең бит теге концепция дип әйтим, шәһәрдән айрылып килергә тынычлыкка, урманга, телефоннарны сүндереп, теге онытылып, менә ял итәргә. Менә шундый безнең философия дип әйтим глэмпингны. Ну монда теге картинкасы шундый матур әйме, Instagram дип әйтик, диме? Гел фотога төшерәләр инде. Кеше киләләр, теге фотога төшерәләр. Без бит инде тырыштык, менә бу өстәлләр, теге матур иттереп, бөтен әйбер ясалган матур картинка килеп чыксын өчен Instagramга куеп булсын өчен теге. Хәзер бит ул бик мөһим әйбер, кеше бит шул именно социаль сетьләр аркылы развиваться итә, күп ниләр, оешмалар, күп кешеләр. Инде бер кеше үзендә фотография куйса, бүтәннәр күрә дәген, алар да килә бит аннары. Ул бит инде безнең пиар реклама шундый. Шундый бер сезнең булган бармы? Менә теге килгән кунаклар, без менә каядыр күрдек. Ошады безгәме, киләсе килеп андыйлар булдымы? Безгә җәй көне вообще килделәр. Ижевскидан, Шаллыдан, Илмәттән, Самарадан, Яйцалардан, бөтен җирдән килделәр. И иң кызыгы, без моны төзегәндә бит инде күрсәттек, ничек төзегәнне. Һәм кешеләр чиратка тезелделәр. Килергә дип, безнең киләсе килә дип. Һәм менә бу әле бит әле 1-2 атна гына эшлибез. Менә шушы вакытта килгәннәр күбесе җәй көне ял иткән кешеләр. Теге алар ошаганда тагын да килделәр. Кышкы вариантка дип әйтик инде, киләселәргә. Ул туры бик мөһим бер менә теге сөймәше юлдан глэмпингка хатта кергә дә кирәк бит әле кешегә. Инде. Ул бик зур сорау дип әйтәсе килә инде. Ул иң зур сорау инде, аны үз көчебез белән ясый алмый торган сорау. Эшләнәчәк булсын инде ул. Инде булса теге задел бармы теге? Мин бит президент белән встречада булган идем. Шунда без ул сорауны күтәрдек, булышабыз дип әйттеләр инде, көтеп калабыз. Президентның настроениесен күрдегезме? Ул ничек теге карый шушы глэмпингларга? Ну, бик яхшы инде, ул молодцы төзегәнсез, бездә булышырбыз дип шулай итеп нитте. Ну, аның менә нәкъ менә килүе, шушы теманы куптару ул үзе бик зур вакыйга. Чөнки моңарчы бит инде дөресен әйткәндә, әллә соң уйламаганнар кешеләр моны.